Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Россия ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен каршылый. Изгелек җирдә ятмый, әлмәтлеләр кортлар йортында булып кайтты. Габдрахманлылар кунаклар кабул итте. Төзелеш сезоны охырына якынлаша. Бу теманы район башлыгы Тимур Нагуманов үзенең традицион туры эфир вакытында кузгаткан иде. Шәһәр сусаклагычы территориясын төзекләндерү федераль программа һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән башланган иде. Бүген биредә эш пирсны тәмамлап киләләр. Шулай ук җәяүлеләр юллары да төзелеп бетәргә тора. Территорияны су белән тәэмин ителгән, канализация линияләре төзелгән. Киләчәк павильоннар өчен нигезләр әзерләү эше алып барыла. Моннан тыш Колабыз халкы арасында объездная урамының кола аша узган өлешенә исем эзләү буенча бәйге игълан ителә. Күп кенә әлмәтлеләр һәм Колабыз кунаклары объездная урамын объездной тракт белән бутыйлар. Исемен үзгәртү шулай ук шәһәр үсеше Экополис торак комплексы төзелеше һәм янәшәдәге территорияләрне үстерүгә кагылышлы киләчәк планнар белән бәйле. Фикер алышуда теләгән һәркем катнаша ала. Аның өчен район башкарма комитетының рәсми аккаунтларында тәкъдимнәр җыю оештырылачак. Соңрак халык тәкъдимнәре арасыннан сайлап алынган иң кулай 5 вариант арасында тавыш бирү оештырылачак. Бүген Россиядә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне. Ул 1917 елның ноябрендә кабул ителгән документ нигезендә милиция патрульләрен тәртип сагын булдыру өчен шәһәр урамнарына чыгару белән тарихка кереп калган. Шул вакыттан бирле 10 ноябрь әлеге хезмәтне гомерлек һөнәрләре итеп сайлаган затларны хөрмәтләү, аларның эшчәнлегенә бәя бирү көне буларак бәйрәм итәләр дә инде. Лина Хәсән дәвам итә. Күп еллар эчендә Эчке эшләр министрлыгы ведомстволарының структурасы һәм исемнәре үзгәрсә дә, иң мөһиме үзгәрешсез кала. Хезмәткәрләр һәр вакыт законлылык һәм хукук тәртибе сагында тора, гражданнарның тормышын һәм тынычлыгын саклый, җәмгыять һәм дәүләт мәнфәгатьләрен яклый. Алар киберҗинаятьчелеккә, коррупциягә, наркотикларның законсыз әйләнешенә, экстремизмга каршы торуның нәтиҗәлелеген күрсәтү өчен күп эш башкара. Миграция процессларын, юл хәрәкәте иминлеге мәсьәләләрен, хукук бузуларны профилактиклауга зур игътибар бирелә. Республикада узган эре иҗтимагый сәяси, мәдәни һәм спорт чараларында иминлек һәм хукук тәртибен тәэмин итә. Әлеге мөһим эшне башкаручыларның берсе полиция начальнигы урынбасары Ленар Рахматуллин. Полиция подполковнигы һәр иртәсен планеркадан башлый. Аның кабинетына 6 бүлек һәм бүлекчә өчен җаваплы җитәкче җыела һәм көн кадагындагы мәсьәләләрне чишү юлларын эзлиләр. Каждое утро мы собираемся, потом планерка заканчивается начальника. Опять мы с ними собираемся, обсуждаем. Всякие моменты бывают, и ругаемся, и не ругаемся. Хезмәттәшләре сүзләренчә, Ленар Рахматуллин таләпчән җитәкче, шул ук вакытта кешелекле, ярдәмчел кеше һәм үз эшенең остасы. Ленар Зәш белән без инде күпме еллар эшлибез, бергә эшлибез. Нәрсәнди йомышлар булса да инде кешеләргә нинди хәтләргә булышырга, һәр вакытта да инде үзе дә ул һәрбер кешегә ярдәм күрсәтергә генә тора. Бүтән чиракта булганда без бүтән яклыкта кешеләргә ярдәм күрсәтергә генә торабыз. Ул якка безнең эшебез гел яхшылыкка гына барсын. Ленар Илгизәр улының тормышында спорт та бар. Буш вакытын бассейн тренажер залында уздыра. 15 елдан артык самбо белән шөгыльләнә. Неоднократно участвовал на мастерских турнирах. В большинстве, конечно, случаев участвовал на турнирах МВД Республики Татарстан, где занимал и призовые места, и первые места. Лина Хәсән, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Полиция хезмәткәрләрен һәм хукук саклау структурасында хезмәт итүчеләрне район башлыгы Тимур Нагуманов тақытлады. Без аларның ныклы ихтыяр кешенә, югары дәрәҗәдәге компетенцияләренә һәм иң катлаулы эштә хакыйкатьне табу осталыгына сокланабыз. Полиция җилкәсендә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүдән һәм җәмәгать тәртибен саклаудан алып җинаятьләрне кисәтүгә һәм ачуга, терроризм һәм экстремизмга каршы көрәшкә кадәр булган күп кенә иҗтимагый мөһим бурычлары ята, диде ул. Несмотря на все сложности, несмотря на то, что у полиции есть некомплект, несмотря на то, что задачи с них никто не снимал и требования возрастают ежедневно, кроме того, преступники и мошенники прибегают все новым исчислением, чтобы обмануть наших граждан, но при этом полиция движется в ногу со временем и
обеспечивает правопорядок действительно достойно и качественно. Devam etebez. İgilik kılda suğa sal, xalq bilmese balık bilir diyen bırıngılar. Jalil bistesindagi qortlar yırtına kelip gitken çirattagı xayriyeşçiler de şulay oylayım. Onların vizitin bizning ijod irkimide көріп qaytdı. Я спешу сказать вам здравствуйте, чтобы пожелать здоровья доброго. Я спешу сказать вам здравствуйте, чтобы пожелать вам счастья нового. Бәхетле булу өчен башкаларны бәхетле итүдә җитә диючеләр бар. Моның белән килешмә мөмкин түгел. Җәлил бистәсендә урнашкан картлар һәм инвалидлар интернатына килгән чираттагы волонтерлар моның ачык мисалы. Әлмәттәге 5нче мәктәпнең энергия движение төркеме волонтерлары бирегә кунакка килгәнче тиз арада күләмле эш башкара. Таныш белешләре һәм теләге булган таныш түгелләр арасында үз ният максатларын игълан итәләр. Аңа чаклы әлбәттә интернаттагы ихтыяҗны белешергә онытмыйлар. Был открыт сбор для сбора вещей, которые нуждается данный интернат. За счет друзей, за счет знакомых. То есть запрос, который дали нам в интернате, мы все Старались выполнить, мы да, все выполнили, все да. выполнили, да, на 100%. Күчтәнәш урынына тик биредә яшәүчеләрнең күпчелегенә беренче чиратта үз җәмгыятьләреннән тыш игътибар кирәк ди тәрбиячеләре. Шуңа да өлкән әби-апалар, абый-бабайлар кунакларны бик шатланып каршы алды. И школы, и сальметики бывают, и местные. Часто бывают концерты, вкусняшки привозят, потому что наши жители очень любят сладости. На концертах активно участвуют и поют, и танцуют наши жители. В общем, с открытой душой они встречают всех. Очрашуны калабызның игелек бүләгит хәйрия фонды оештырды. Аның кысаларында волонтерлар концерт белән чыгыш ясадылар. Интернат йортында яшәүчеләрне биеттеләр, күңелләрен күрделәр. Бирегә килеп ярдәм итүчеләр өчен интернат ишекләре һәрвакыт ачык. Сорауларны Җәлил бистәсендәге 67 835 номеры буенча шалтыратып белә аласыз. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Яңыдәдер авылының хезмәт ветераннары исә Габдрахман авылына кунакка килде. Биредә узган елда Ойрат Хамидуллин проекты буенча яңа музей ачылган иде. Аны Габдрахманлылар гына түгел, якын тирә авыллар һәм шәһәр халкы да яратып белгерде. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Безнең инде музей 2017 елда төзелә башлый. Автор проекты Хамидуллин Айрат Хайретдинович. Иганәшеләре без инде безнең шәһәр хакыйкатьтә Холдинов һәм Залаевлар гаиләләре. Габдрахман авылының туган якны өйрәнү музее 2017 елда төзелә башлап, 2022 елда кулланышка тапшырыла. Ул Тахауддиновлар һәм Җәләевлар гаиләләре ярдәме белән төзелгән. Биредә 8 залда 1500 экспонат урнашкан, 5 төр коллекция тәкъдим ителгән. Дала һәм урман-дала табигый зоналары җәнлекләре һәм кошларның таксидермик фигуралары, этнографик костюмнарның яңартып эшләнгән коллекциясе, тарихи агач һәм балчык савыт-саба, йорт-көнкүреш әйберләре, хезмәт кораллары. Моннан тыш музей Бөек Ватан сугышы чоры хакында да сөйли. Биредә элеккеге Татнефть генераль директоры Шәфәгать Тахаветдиновның эш кабинеты предметлары коллекциясе белән дә танышырга була. Менә аның айбу инде Татнефтьтә эшләгән вакыттагы менә шундый кабинеты булган. Монда инде шу бүләкләре, бүтән грамоталары, сәгатьләре, галстуклары. Бүген музейда яңа Надир авылы кешеләре, аларның күбесе монда беренче тапкыр. Бик күп яңа информациялар алдык. Үзебезнең авылдашыбыз менә мине бик кызыксындырган Самат Сираевич Ахтямов турында мәгълүматлар. Аны күрдек. Аның фотосурәтләрен, шулай ук бүләкләрен куйганнар. Бик матур һәм горурланабыз без аның белән. Музей җитәкчесе Илмира Исмәгыйлова кунакларны экспонатлар белән таныштырды. Эшләрен читкә куеп килгән кешеләргә ял итәргә, үткән елларга әйләнеп кайтырга мөмкинлек булды. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә живое слово, тере сүз дип исемләнгән нәфис сүз осталары арасында бәйге узды. Бу елны ул Әлмәтнең 70 еллыгына багышланган иде. Бәйгедә мәгариф учреждение укучылары, истәмә белем бирү студияләрендә тәрбияләүчеләр, шулай ук мәгариф учреждениеләр һәм мәдәният оешмаларының педагогик хезмәткәрләре катнашты. Есть у каждого на свете свой любимый уголок. Для меня таким, поверь,
Живое слово, тере сүз дип исемләнгән нәфис сүз осталар арасында бәйге ел саен үтә. Башка еллардан аермалы буларак, быел ул Әлмәт шәһәренең 70 еллыгына багышланган иде. Бәйгедә катнашырга теләүчеләр башта сойлап алу этабы үттеләр. Сикерә, уйнап, матуруйлар, киләкән төлке, кичке урман була, бары миңа биргән, Худай чибәрлекне. Хәлләдә биргән ул гомергә җитәрлекне. Катнашучылар 3 номинациядә: шигърият, проза, автор әсәрләре һәм 4 яшь категориясе. Мәктәпкәчә яшьтәгеләр, кече мәктәп укучылары, урта һәм өлкән мәктәп яшендә көч сынашты. Бәйге 140-тан артык талантлы катнашучыны берләштерде. Очень надеемся, что сегодня всех мы увидим их на сцене. С самого юного возраста, от 4 лет начиная детки, и до 18 также есть еще и педагоги в этом году принимают участие. Сейчас мы начнем с самых юных, вы увидите наших самых-самых. Проза, поэзия, есть даже произведения собственного сочинения. Балалар Әлмәт табигатына, аның тарихына, кешеләре һәм вакыйгаларына бәйле шигырьләр яки җирле авторларның әсәрләрен укыдылар. Я выбрала этот стих, потому что автор – это муж Жды Сулейманова, а это была подруга моей бабушки, поэтому я выбрала это стихотворение. Еще мне очень нравится этот стих, он про Альметьевск, он называется «Земля моя». Памятник Ленину, куда без него, панорама крутая и парк Бушидо, игровые площадки, зеленые парки, большая Донецк и, конечно же, нефть. Катнашучылар арасында үз әсәрләре белән чыгыш ясаучылар да бар иде. Аларның берсе Диана Жәләлова. Бу аның беренче шигыре. Альметьевск, любимый, тебя с днем рождения. Расти, процветай все 1000 лет. Просто я сначала как-то дома сидела просто и думала, что там мне поделать. И думала про книги, и потом мама сказала, давай стих с тобой сочиним. И я решила с ней стих этот сочинить. Жюри әгъзалары балаларның уку техникасы һәм артистлыгын гына түгел, аларның әсәрләренең мәгънәсен, туган шәһәргә һәм аның мәдәниятенә мәхәббәтен җиткерү сәләтендә бәяләде. Җиңүчеләр Әфәрин Әлмәт дип исемләнгән 3нче шәһәр һәм район балалар иҗаты бәйгесендә катнашу өчен юллама алачак. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңаклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртән чыгып китә, кайта уштан кич белән. 8 ноябрьдән 11-нә кадәр Беларусь Республикасының баш каласы Минск шәһәрендә Олимпия уеннары җиңүчесе Олег Караваев истәлегенә грек-рим көрәше буенча 28-нче халыкара турниры уза. Караваев мемориалында быел Үзбәкстан, Беларусь һәм Россия спортчылары катнаша. Каравайчик грек-рим көрәше буенча Ачык Республика турнирында әлмәтлеләр бик яхшы әзерлек күрсәтә. Финалда Мелхи Мачиев, Умар Гадабуршев һәм Ильяс Зиннуров алтын медальләр яулый. Көрәшчеләр Эдуард Гаджиев һәм Эдуард Жанвелян җитәкчелегендә Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.